Хатын-кыз куллары. Алар җылылык, бәхет, наз өчен яратылган. Ул кулларның кагылуы диңгез буендагы җылы җилгә тиң. Иркәли дә, дулкынландыра да, аяктан йыгарда итеп тибрәтә дә. Хатын-кыз куллары. Алар балачактан матурлык тудырга омтыла. Тирә-якны бизи, җылылыкка, нурга төрә. Нәрсәгә кагылса, шуңа җан өрә. Ул дөньяны чәчәкләргә күмә дә, аннары шул матурлык көйгә әверелә. Хатын-кыз куллары. Теләсә нинди эшне җиңел генә, оста гына башкарып куялы. Табында икмәк булсын дип, камыр баскан әниләр кулында. Барыннан да иртә турып, кайнар чәй ясап, гаиләсен башларыннан сыйпап йокыдан уяткан хатыннар кулында. Бер хәрәкәте белән гүзәллеген тагы да камил итә алган кызлар кулында ниндидер сер, ихласлык һәм көч бар. Дөньяны коткара алырлык бәхет хатын-кызлар кулында.